Күпмедер дәрәҗәдә таланттан да килә язучы. Талант инде ул аңлашылганча ул бәләкәй чагында сизелә башлый. Аннан соң шул Аллаһ Тәгалә биргән талант дип аңларга кирәк. Аллаһ Тәгалә инде кемгәдер шундук бирә сәләтне дип аңлыйм мин. Менә безнең Мөдәррис Әгъләмнәр шикелле, шундый Тукайлар шикелле шагыйрьләребезгә һәм аларга ниндидер түләү бәрабәренә, әйтик, ятимлек бәрабәренә, үксезлек бәрабәренә, авырулар, шушындый хасталар бәрабәренә, күп кенә менә шундый, күбрәк безнең язучыларның күпчелеге шундый язмышы. Фаҗигаләр кичкән язучылар бәрабәренә менә аларга шундый талант бирә. Һәм әлбәттә, күп кенә шагыйрьләребезгә инде бүгенге әле безнең исән-сау булган язучыларыбызга да күбесе шагыйрьләр дә алар инде теге эш белән, тырышлык белән, теге ялкаланмыйча эшләү нәтиҗәсендә менә шушы зур олуг әдип яисә шагыйрь дәрәҗәсенә ирешәләр дип уйлыйм инде. Мин дә ул күп күпмедер дәрәҗәдә тырышлык нәтиҗәсе дә дип аңлыйм мин аны. Чөнки теге сәләт ул кисәк кенә ачылмыйча башка җиргә дә китәргә мөмкин иде. Минем, мәсәлән, безнең бик күп язучыларның хыялы очучы яисә космонавт булырга теләгән иде. Менә Харасаиповлар шулай үскәннәр, тагын бик күп ниләр язучыларны, шагыйрьләрне беләм. Мин дә шулай юл белән киткән булыр идем. Ләкин менә ничектер кисәк менә шушы әдәбият юлына, журналистика һөнәренә борылып китеп, инде мин менә күпмедер дәрәҗәдә аңладым. Ул теге мохитым да шундый иде, язучылар барлар, шул университетка килгәчтен дә Мөдәррис Әгъләмнәр белән, Зөлфәтләр белән, шагыйрь Марсель Галиевләр, анда Рөстәм Мингалимнәр, Рауль Фәйзуллиннар белән без гел аралашып торгач, аннан, әлбәттә, Туфан абыйлар да инде. Шушы һөнәрдән башка яшәп булмасын, язучы һөнәреннән башка, язучы, шагыйрь дигән һөнәрдән башка яшәп булмаслыгын аңлагач инде, миңа менә шушы юлда тырышып эшләргә дип әйтик инде, менә соңгы елларда бигрәк тә теге Мөдәррис абый әйтмешли, кайвакытларда әле шәләй вәләй дә җөрелә бит инде, вакыт бушка сарыф ителә, аңламыйсың яшь чакларда. Ә менә бу инде олыгайгач, ул әйберләр, ул кыйммәтләр искә төшә, кайчагында терсәкне тешисе килә, ләкин соң шулай гына да карамастан, менә шушы төннәр хисабына, төннәр иҗат итеп, тырышып, менә укып дигән кебек инде, әлбәттә, Аллаһ ризалыгы белән инде эшләп кенә ирешеп була язучылыкка, язучы булу, чын мәгънәсендә язучы булуга дип әйтәм инде. Казанда яз, күңелгә дә нурдан язны үргәннәр, Әни түшәп куйган мәллә, һавада ак мендәрләр. Рәхмәт! 18 яшьтә яздым. Аңламыйча эшләгән инде аның менә шул башлангыч сыйныфта укыганда шигырь язулар булса инде, шигырь белән параллель рәвештә теге рәсемнәр дә ясыйдыр инде мин. Әниләрнең менә диварда әниләр ясаган чигүле рәсемнәр бар иде, мин шуларын төшереп язадыр ясыйдыр идем. Һәм шул ук вакытта үзем дә сизмәстән менә шигырьләр язасы килеп теләге булды. Бу бәлки китап укудандыр, китапларга омтылыштандыр, тартылудан дип әйтик инде, китапханәләрдә инде мин башлангыч сыйныфта укый башлаган идем. Хәтта зур-зур романнарны да күбесен аңламыйча да укыганмындыр инде. Менә шулардан чыгып килә торгандыр инде ул теләк. Минем 8 класска хәтле космонавт очучы булам дип йөрдем мин. Чын-чынлап теге очучы булам. Гагарин шикелле Саратовка барып укырмын. Да, аннан соң инде мөмкинлек булса, космонавтта булу мөмкинлеге хыялы бар иде. Менә шундый чынга ашар ашмас хыял булган инде. Ләкин менә шул 8 класстан соң нишләптер ки, аңынча мин инде параллель рәвештә язам. Мәкаләләр язам район газетасына, Ялкын журналына, Яшь Ленинчыга, Чаянга хәтле мин материаллар җибәрәм, рәсемнәр дә ясап йөрим, төрле әйбер инде. Күрәсең, шул әкрен-әкрен генә шул җиңгәндер инде. Шигырьләр язуда ул шигырь булмаган инде ул вакытта. Хәзер карыйм мин аны, теге өйрәнчек шигырьләр булган. Хәзерге яшьләр, мәсәлән, шигырь язучылар күпкә югары безнең чордагы шигырь язу мавыгуларыбыздан. Алар бик теге ни өлгереп киләләр. Ә без әле теге ул хәтле өлгерү юк, чөнки үрнәк алырдай шигърият тә ул хәтле булмаган инде безнең кулга. Китаплар да бик юк иде. Ә хәзер бит теге үрнәк алырга була, теге чәчрәп шигырь укый яшьләр дә һәм алардан үрнәк алып, ияреп язып була, һич югы. Менә шушындый юллар белән килә-килә, менә мин чын мәгънәсендә 8 класста әле мин шул ни булам дидем. Журналист булам дидем. 8 сыйныфта укыганда. Хәтта мин шул елны ук мине укырга алыгыз дип университетка язган идем дә. Бер адресын табып, Казан дәүләт университетына. Аннан миңа инде әле 2 елыңны укы, Шуннан шуннан килерсең дип, миңа биремнәр биреп, менә шулай алар журналистика әзерли башладылар да, мин инде үзем журналистика киләм дип уйлаган идем. Ә күңелдә барыбер язучылык омтылышы бар иде, теләк бар иде. Менә шул ныклап теләк минем уйлавымча, теге аңлап дип әйтик инде теләкне, ул шушы университетка беренче курска килгәч булгандыр. Ана шушы мохит дип әйтәм инде мин. Минем инде туры килдек менә шу Аркадий Зәйдуллалар белән, Ләис Зөлкәрнәйләр, Газинур Моратлар ул вакытта инде бер бүлмәдә яшәдек. Тулай торакта аннан соң безгә әйтәм, даими еш килеп йөри иде. Шул Мөнәр абый да безнең белән хәтта яшәде. Шәүкәт Гаделша менә быел Тукай премиясе алган Шәүкәт Гаделша да шул вакытта безнең белән бер бүлмәдә. Алар инде күргәннәрен сөйләүләре, шигырьләр укулары. Ана шуларның мин әкрен-әкрен генә тыңлап, мин дә язучы булам һәм инде шул вакытта ук китап чыгарсам нитсәм, һәрбер теге жанрга кагылышлы китап чыгарыр идем, аерым-аерым дидем һәм мин аны күпмедер дәрәҗәдә үтәдем дә. Мәсәлән, Илдар абый Юзиевлар, Нил абый Юзиевлар бер гаиләдә үскәннәр, Ләис Зөлкәрнәй, Фәиз Зөлкәрнәйләр бер гаиләдә үскәннәр. Аларга менә ничектер теге юл күрсәтергә, киңәш бирергә абыйлары булган Ләис дустыбызга, мәсәлән, әйме, Фәиз абыйсы киңәш бирә. Илдар абыйга абыйсы Нил Юзиев киңәш бирә. Аның белән аралаша Әнкам Атнабаевлар, алар киңәш бирә, хатлар аша язалар, син шулай яз, син болай ит дип. Ә без ул хәтле бик хатлар язышмадык ничектер. Минем андый ниләрем булмады ул вакытта, теге шарт дигән кебек инде әйме. Шуңа күрә минем такмак рәвешендәге әйберләр дә язылды минем. Әркәйләрнең аларның ничектер менә алар теге максатлы хатлар алышканнар, күп зур хатлар инде. Хәсән Туфаннар белемтә кергән, мәктәп укучысы чагында ук. Алар теге алданрак теге өлгергән дип әйтик, Ләисләр дә. Газинур Морат инде ул шулай ук укып дип әйтергә кирәк. Гәрчә аның да шул минеке кебегрәк шартлар инде. Менә шундыйрак шартларда килдек инде без, дип әйтик инде. Безнең дөрес мәктәпләрдә әдәби түгәрәкләр бар иде. Ул түгәрәкләрнең дә ярдәме тигәндер инде дип уйлыйм мин, теге яшь иҗатчылар түгәрәге дип әйтәләр инде. Аннан соң шул теге районнарга барганда теге язучылар турында уку, телевизор бар инде безнең уже соңрак булса да телевизор керде. Мин аннан соң хатлар аша шул яшь Хәкимҗан абый Халиковның балалар шагыйре, шуның хаты киләдер, Фәннур абый Сафинның хатлары киләдер инде, ул язадыр, кайда киләсең, кара кайча киләсең дип. Ана шуларның да тәэсире булгандыр инде. Алар да инде азрак төзәтәләр, мин хәтта теге ялгыш сүзләр язсам, ул менә шулайрак языла дип төзәтеп тә җибәрәләр. Бөтенесе менә шулай җыелга торгандыр инде иҗат шартларына. Хәзерге шартлар менә учыбыз белән китереп бирәбез дигәндәй, теге хәзерге яшь шагыйрьләргә, шагыйрәләргә конкурс, төрле конкурслар. Безнең чакта әдәби бәйгеләр юк иде андый әйберләр. Хәзер хет нинди генә бәйге юк, Иделем акчарлагы да бар, тагын башкасы бар, әйме катнаш, үзеңне күрсәт, мохит аралашырга мөмкинлек бар. Шуңа күрә шул аралашу мөмкинлек булганга да инде аларның шигырьләре күбесенеке менә бик теге җитлеккән, өлгергән шигырьләр. Ә безнең бит аралашу мөмкинлеге бик булмады безнең заманда. Шул теге яшенче бар да инде, ялкын шунда хат, менә шунда гына ярый хат язабыз да инде, безгә җавап килә, каләмең өметле күренә, тагын шулай яз дип кенә, башкача өйрәтүче, киңәш итүче юк дигән кебек. Укып инде, барысын да укып, менә шушы иҗат шартлары шул уку. Язучы өчен иҗат шарты ул дигәндә, ул аның эш кабинеты дип әйтик инде, эш бүлмәсе булыр ул дип уйлыйбыз. Безнең хыял шул була торган инде. Гәрчә без инде ничә еллар, анда унар, унбишәр, егермешәр ел теге кая туры килде шунда язып иҗат иткән шәхесләр булсак та, менә шушындый теге үз бүлмәң булу ул бик зур әйбер инде. Ул комфорт дип әйтик күпмедер дәрәҗәдә. Ләкин инде ул теге эш бүлмәсенә комфорт була алмый, ул барыбер менә стеналары да, диварларда гына булса да, калган җирдә инде ул теге турысын әйткәндә бардак дип әйтсәк тә була. Инде язучының бардак була, ул кая гына булса, чөнки эшләгән вакытта даими китап кирәк, даими кулъязма кирәк. Аларны гел тәртипкә куеп өлгереп булмый. Аларны теге һәрдаим менә алып торасың. Шул китап кирәк, бу кулъязма кирәк. Шуның шикелле. Ләкин менә теге үзең тутыргачтын, үзең төзеп куйсаң, менә шулай итеп менә хыял бит инде, киштәләр булу инде. Хәзер заманча киштәләрдә эшлиләр бит инде, теге заказ белән дип әйтик инде. Шуңа күрә мин нәрсә бар, шунда куярга тырышам. Журналлар да шунда булырга тиеш. Кайсында аның менә басылган әсәрләр, журналлар, менә анда Идел журналлары, анда әйтик, Казан утлары, анда Мәйдан журналы, анда минем барсы да минем басылган әйберләр. Мирас журналы монда әйтик, анда минем яңа чыккан саннарының теге еллык, ике еллыгында. Яшь ягында безнең бит квартирлар юк, фатирлар юк, подвалларда яшәгән чаклар, жары теге кешеләрнең ботинкалары күтәрелгән күренгән җирләрдә дә яшәдек. Әлбәттә, аның бөтенесендә тек шигырь иҗат итеп булмыйдыр. Ләкин мин берсен менә хәтерлим, профсоюз урамында Ул элекке бүләкләр кибете инде ул Бауман урамының, шуның артында мин шул шушы янындарак аяк киемнәр түгел, гәүдәләр дә күренә торган җирдә яшәдем. Менә анда әйбәт шигырьләр язылды. Анда аның бернинди мөмкинлеге юк, бернинди нисе юк, теге саный үзе дә нисе юк, ләкин бер душ бүлмәсе кебек бер тәрәзәсез нисез бер бүлмәсе бар иде шунда. Анда миңа хәтле Фәйзел Каниләр дә яшәп киткән иде. Менә шунда мин шигырь яздым, теге ул тынчу ни бүлмәдә шунда ул теге тыныч төнлә инде бу кич 11-ләр, 12-ләрдә утырасың, шунда язасың ул вакытта. Һәм алар Казан утларында басылды. Һәм Сибат абый Хәкимнең хәтерлим, шул шигырьләрен укыгач, әйбәт шигырьләр язгансың дип теге. Ул ничек була? Син үзеңнең шартны үзең тудырырга тиеш. Ул синең өчен барыбер комфорт булырга тиеш. Шундый җайсызлык юк исә, әйме? Ну, ләкин ул җайсызлыкта мин комфорт. Менә анда урындык бар. И бер икенче урындык бар, өстәл дә юк. Шуның өстенә дипломат куя дим дә, дипломат куеп шунда яза дим шигырьне. Хатын-кыз иҗаты мәсьәләсе. Безнең чорда да хатын-кызлар бар иде, ләкин безнең кызларыбыз бер ара тынып тордылар. Әйтик, шул Гөлнур Айзатулловалар, Фәйрүзә Җамалетдиновалар югалып тордылар бер теге гаилә корып, тормыш корып, тормышның теге күпмедер дәрәҗәсендә. Ләкин соңыннан алар барыбер теге югалмадылар, яңадан калкып чыктылар менә Фирүзә Җамалетдиновалар да, Гөлнурлар да бүген теге бик актив язалар. Бездән алда укыганнар ялар берничә ел инде. Шуның шикелле безнең чорда ничектер талантлы яшьләр, җегетләр күбрәк кебек тоела миңа. Менә без үскәндә. Һәм бездән соңдан да теге җегетләр азрак күренә-күренә башлаган иде, ләкин алар ничектер ялгызак ниләр булдылар. Теге шул ук Марат Закирлар анда, Рөстәм Сүлти анда әйтик чит илгә чыгып китте. Ә менә хәзер инде гәрчә теге берничә җегет безнең актив язса да, менә Булат Ибраһимов соцчелтәрдә бик Теге актив күренә шигырьләре белән. Һәрхәлдә бер 15 көнгә бер шигырь булса да күренмичә калмый, мин аңа очрап тора. Рүзәл менә безнең бик активлашып алган иде. Рөстәм Галиуллин менә шундый прозаиклар бар. Алар актив, ләкин инде карасак менә хәзер кызлар күбрәк. Кызлар күбрәк килә, бу әдәби бәйгеләрдә дә бик күп күренә, җегетләр дә бар. Күренә. Мин әле, мәсәлән, Арча яклары, Кукмара, Балтач якларында күрдем. Кукмарадан да берничә җегет күренде, бер җегет күренде матур гына, өметле. Балтач якларында, Арча якларында да бар. Алар нишләптер әле теге күренмиләр бик. Ә кызлар бар, кызлар бар һәм шулай барачак инде ул. Менә 100 ел элек тә шундыйрак булган инде ул. Безнең шагыйрь, шагыйрәләребез бик актив теге революция чорларында калыкканнар. Мөдәррис абый белән сөйләшкәндә дә мин шушы сорауны, миңа бирелгән шушы сорауны биргән идем. Мөдәррис абый, менә әйтәм, хатын-кызлар иҗаты бик активлашты, син ничек уйлыйсың моңа дигәч, ул менә аны күреп тә әйтә дип уйлыйм инде, мин аны ун көн кала вафатына бит инде ул аны күргәндер дә. Бу әле 40 еллар хәтле бара бу хатын-кызлар иҗатының менә шулай актив булуы, диде ул. Димәк, әле тагын әле бер 10-15 ел әле хатын-кызлар актив булачаклар, аннан соң инде Алла бирсә, җегетләр калкып чыгар дип уйлыйбыз инде без. Чынлап та бу тормышның вәзгыять тә, тормыштагы ниләр дә инде, хәл-халәт тә дип әйтик инде, җегетләргә яшәр өчен кирәк, гаилә корыр өчен, гаиләне тотарга кирәк. Әлбәттә, бу шигырь язып бер нәрсә эшләп булмый. Шигырь белән язып кына, әдәби әсәрләр язып кына тамак туйдырып булмый. Без бит жюриләрдә булгач, тотабыз аны. Менә мин кайчан да уйлый идем. Менә көй бар бит инде композиция. Композиторлар әйтә, ә бу шуннан алган, шуннан алган. Мин аны аңламыйм менә. Без бит аңламыйбыз, менә күп кеше инде без теге көйдән җыраграк кешеләр. Ә алар шундук әйтәләр, әһә бу шуннан алган. Менә бу бу өлеше шушы төшнеке. Ничек аны белә дип уйлыйсың? Шуның шикелле без дә шигырь мәсьәләсендә, әйтик, ул рус шагыйренең әһәңеме сизелә монда сразу. Шундук әйтик, чит ил язучысыныкы инде үзебезнекеләр әйтеп тә тормыйбыз, без үзебезнекеләрен чамалыйбыз. Кем ничек язган, нинди өслүбтә, нинди теге ритмнары аның язучының, нинди тематикасы шундый. Без аны сразу чамалыйбыз. Әһә, бу шуннан алынган, шушыннан кереп кит, эләктергән бу моны дип. Һәм күп очракта андый теге плагиат тик дип әйтик, плагиатик алымнарны эшләүчеләр булды заманында, безнең чорларда да булды. Хәзер дә бар, безнең кайбер язучылар аны бик оста файдаланалар. Менә шундый юлга басарга язмасын инде, бу инде барыбер аның теге гомере озын булмый дип уйлыйм андый иҗатның. Яшь иҗатчыларга матур мәгънәсендә әрсез булырга, матур мәгънәсендә. Мин теге чын мәгънәсендә түгел. Әрсез дигән сүз нәрсә? Мин бик күп язучылар өлкән язучылар белән, менә Бакый Урманчылар белән, Нәкый Сәммәтләр белән аралаша алмадым. Гәрчә алар белән төшкән фотолар да бар, Нәкый Сәммәтләр белән безнең Яшенчеда очрашканда килгән төшкән фотолар. Менә кыенсыну, ялу кебегрәк бер вакыт-вакыт шундый ниләр булып алды. Шуңа күрә аралашырга кирәк. Аралашырга язучылар, сәнгать әһелләре, җырчылар белән аралашырга кирәк, аларны тыңларга кирәк, үзеңне әзерләргә кирәк. Үз-үзеңә тәнкыйди карашта булырга кирәк, теге һәрвакыт язганнарыңны үзең менә теге бәяли белергә кирәк, үзеңнең нинди шагыйрь, нинди язучы икәнен үзең белергә кирәк. Теге тик тамалда мин зур шагыйрь, мин бик шагыйрь дип кенә йөреп булмый, үзе-үзеңә бәяне бирә белергә кирәк һәм башкаларга дөрес бәя бирә кирәк. Аннан соң укырга кирәк. Беренче чиратта укырга, укырга һәм укырга, шулай ук теге китаплар өйрәнергә, аларның йогынтысы булмый калмый, уңай йогынтысы булмый калмый барыбер аларның. Менә шуңа күрә мин шунысын да киңәш итәм. Яшь шагыйрьләргә, шагыйрьләргә бер-береңнең иҗатын белергә кирәк, сүз дә юк, аларны да. Аннан соң язарга төрлечә язып карарга дим. Бер менә мин шагыйрь булам дип кенә гел шигырь язып кына да, әгәр дә барып чыкмый икән, яз балалар өчен язып кара. Яз пьеса язып кара, бәлки пьеса синең килеп чыгар. Әлбәттә, аның өчен синең ниндидер укуың кирәк. Ул үзеннән-үзе әкрен генә бара ул. Сине туры юлга кертеп җибәрә Аллаһы Тәгалә инде. Шуңа күрә инде бисмилладан башларга кирәк икән әйттем инде эшне. Туктаусыз эзләнергә, эзләнергә.